Әлхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Динебездә һәрбер гыйбадәтнең максаты, бер хикмәте бар. Кеше шул әмерне үтәп яши икән, ул үзенең барлыкка килү максатын үтәгән була. Шуның белән күңелендә тынычлык та таба. Раббыбыз Аллаһ күп кенә аятларында тақвалы булырга чакыра. Ә нәрсә соң ул тақвалык? Гарәп телендә тақвалык сүзенең мәгънәсе алдан чарасын күреп, нәрсәне дә булса булдырмау, кисәтү, саклану дигәнне аңлата. Ә ислам динендә тақвалык ул Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, җәзасыннан саклану. Риваятләрнең берсендә бәян ителгәнчә, Умар ибн аль-Хаттаб тақвалыкның мәгънәсе ни дип Убай ибн Кәбтән сораган. Убай аның соравына каршы, синең шәнечкеләр белән тулган җирдән барганың бармы дип сорау биргән. Әлбәттә бар дигән Умар. Убай соравын дәвам иткән. Шул чакта син нишлисең? Җиң сызганып тырышам дигән Умар. Синең менә шул тырышлыгың тақвалык була да инде дип сүзен тамамлаган. Түбәндәге мисалга күз салыйк әле. Кышка керер алдыннан машинабызның тәгәрмәчләрен кышкыларына, шиплыга алмаштырабыз. Нәрсәдән шулай эшлибез? Нидән сакланабыз? Әлбәттә, юл һәлакәтеннән, машинаны җимерүдән, тән җәрәхәтләре алудан, кыскасы, үзебезне төрле газаптан саклыйбыз. Менә шулай ул тақвалык та безне бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһның газабыннан саклый. Кеше тақва булган саен, ул Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен күбрәк үти башлый. Намазларын да вакыты керү белән укырга тырыша. Гөнаһларга килгәндә булдыра алганча тыела. Аракы, хәмер эчеп йөрми, чит хатыннарны яки ирләрне күзләми, зина кылмый. Ансыз яшәп булмый хәзер дип риба алырга банкка йөгерми. Әмма кем шушы тақвалыкны югалта, аңа инде савапмы, гөнаһмы, бөтенесе дә барыбер була башлый. Аның исе дә китми. Ләкин шул гөнаһлардан сакланмаганга күрә, аңа төрле сынаулар, бәла-казалар килә башлый. Ярыйла бу дөнья вакытлыча гына булып, ул бәләләргә дә түзә һәм үзебез дә үзгәрә алабыз. Әмма ахирәт бит мәңгелек. Анда газап та мәңгелек булачак. Үзгәрү, кире кайту мөмкинлеге дә булмаячак. Димәк, тақвалык Коръән хөкемнәрен үтәп яшәү, андагы кануннарга буйсыну. Ә бит җәннәткә бу дөньяда тақва булган кешеләр генә керәчәк. Раббыбыз ул хакта менә нәрсә әйткән. Лилләзина тақау инда раббихим җәннат. Тақвалы булучыларга Раббылары хузурында җәннәт бакчалары булыр. Икенче аятта исә булай диелә: Сари'у иля магфиратин мин раббикум ва җәннатин ардуха ас-самават вал ард у'иддат лил муттaqin. Сез Раббыгызның ярлыкавына һәм күкләр белән җир киңлегендә булган җәннәткә ашыгыгыз. Ул тақва бәндәләр өчен әзерләнде. Аллаһ Тәгалә тақвалык ияләренең ялгышлыкларын гафу итәр һәм яхшыны яманнан айыра белә торган сәләт бирер. Я әйюһәлләзина аману ин таттақуллаһа яҗ'ал лакум фурқана ва юкаффир анкум сайyi'атикум ва яғфир лакум валлаһу зул фадлил азим. Эй иман китерүчеләр, әгәр дә сез Аллаһка тақвалы булсагыз, аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан читләшсәгез, ул сезгә хак белән батылны айыра белү сәләтен бирер. Гөнаһларыгызны юкка чыгарып сезне ярлыкар. Аллаһ олуг фазилат иясе, үзе теләгән бәндәләренә төрле өстенлекләр бирүче. Ризыгыбызның, малыбызның артуын теләсәк, хәл ителмәстәй тоелган нинди генә авырлыкка юлыксак та, чыгу юлын табар өчен дә тақвалык кирәк. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه والله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Берәү Аллаһка карата тақвалы булса, гөнаһлы булудан сакланса, ул кешегә Аллаһ дөньяда һәм ахирәттә хәсрәтле булудан котылу юлын ачар. Ул кешене Аллаһ уйламаган җирдән ризыкландырыр. Бер кеше үзен ва барча эшен Аллаһка тапшырса, аның хаҗәтләрен үтәргә Аллаһ җитәдер. Дөреслектә, Аллаһ үзенең эшләрен җиренә җиткерүче. Әлбәттә, Аллаһ һәр нәрсәгә шик үлчәү куйды. Вакытның да, акчаның да бәрәкәте юк дип зарланабыз. Бер нәрсәгә өлгереп булмый, көн уза да китә. Акча эшлибез, әмма ул һаман җитми, чыга гына бара дип уфтанабыз. Сәбәбе нәрсәдә дип уйлыйсыз? Аллаһ кушканча яшәмибез. Намаз укымыйбыз, ураза тотмыйбыз, гөнаһлардан сакланмыйбыз,
Бөтенесе шулай яши дип, рибаны, зинаны хәлләлләштереп бетердек, тақвалык турында тәмам оныттык. Ә тақвалык бит ул бәрәкәт килүгә һәм Аллаһның безгә күп ниғмәт бирүенә зур бер сәбәп булып тора. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Әгәр шәһәрләр бер җирлек әһелләре пәйгамбәрләренә иман китерсәләр һәм кушканнарны үтәп тыелганнардан тыелып, Аллаһ Тәгалә газабыннан саклану чараларын күреп, тәкъвалы булсалар, без һич шиксез алар өчен күк һәм җир бәрәкәтләрен, ниғмәтләрен ачар идек. Тик алар пәйгамбәрләренең әмерләрен ялганга чыгардылар. Шунда без аларны кәсеп иткәннәре, белә торып кылган гөнаһлары һәм пәйгамбәрләренә итагатьсез булганнары өчен газап биреп эләктердек. Тәкъва булмау сәбәпле каты газап бирдек ди Раббыбыз. Бу безне уйландырырга тиеш түгелме? Әгәр без үзгәрергә теләмәсәк, тәкъвалык юлына басмасак, безнең белән дә шундый ук хәл булырга мөмкин бит. Шуңа күрә тормышларыбызны тәкъвалыкта үткәреп, Раббыбыз Аллаһ ике дөнья бәхетен насыйп әйләсә иде. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Кем дә кем Аллаһка карата тәкъвалы булса, Аллаһка гөнаһ кылудан сакланса, Аллаһ аның һәр эшендә җиңеллек бирер. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.